Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Республикада 2 кеше батып үлгән, сулыкларда үзеңне ничек тотарга, ГИМС хезмәткәрләре профилактик рейдлар уздырды. Дәвалау тагын да уңайлырак, сугыш ветераннары өчен госпитальдә капиталь ремонт башланды. Су кыйнырга иртәрәк, әмма ял итүчеләр сулыкларга тартыла. Республикада 2 бәхетсезлек очрагы теркәлгән. Тукай районында 7 яшьлек кыз, Казанда 18 яшьлек егет батып үлгән. ГИМС хезмәткәрләре профилактик рейдлар үткәрә. Бу сулыкларда бәхетсезлек очракларын булдырмас өчен кирәк. Бүген тикшерүчеләр белән безнең төшерү төркеме дә булды. Пляж санкцияләнгән булса да елгага кермәскә кирәк, әлегә иртәрәк дип белгечләр. Ләкин бу кайберәүләрне туктатмый, һәм алар сулыкларга чумып өлгергәннәр инде, ләкин елга әле салкын диялар. Юынып чыктым, салкын шарак инде зрәк, барыбер дагы иртәрәк, потому что алдарак салкын булды бит инде. Көн җылытка җылыныр дип уйлыйбыз инде. Су кыйнап чыктым, чтоб үземне проверять итәргә здоровьены. Ничек буду реагировать икән дип. Ә менә кояш астында кызынырга гына түгел, йөзәргә дә яратучыларга ГИМС хезмәткәрләре вакытны кичектерергә киңәш итә. Пляжлар үз эшләрен 1 июньнән генә башлый. Ул чакта алар килүчеләрне кабул итәргә тулысынча әзер булачак. В настоящее время они еще не функционируют. Естественно, люди подвергают себе опасности из-за температурного режима, из-за того, что еще не закончилась подготовка пляжей. Значит, опасными местами также и остаются район Речь-Порта на ГЭСе города. Кешеләрнең күпләп ял итү урыннары Элеватор тауы, Тукай һәм Табиев яр буйлары, Чаллы яр коттедж поселогы янында 48-нче комплекс. Алар су куену өчен җиһазландырылмаган. Анда су асты агымнары тирәнлекнең кискен аермасы бар. ГИМС хезмәткәрләре көн саен акваториягә рейдлар үткәрәчәк. Кешеләр ял итәргә, яр буена су керергә төшәләр. Безнең әле су куенырга 1 июньнән генә башланырга тиеш. Халык барбар су буенда. Шуңа күрә бөтенесенә дә көнарала чыгабыз, әти-әниләргә балаларын карарга кушабыз, үзләрен сакларга. Су еще бик нык җылынып бетмәгән. Һәм тагын бер тапкыр шуны искәртик, сулыклар янында балаларны күзәтергә кирәк, спиртлы эчемлекләр эчәргә ярамый. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Дәвалау тагын да уңайлырак булачак. Сугыш ветераннары өчен госпитальдә өлешчә капиталь ремонт башланды. Соңгы тапкыр медицина учреждениесендә масштаблы яңартулар 2004 елда үткәрелгән һәм озак еллар эксплуатация вакытында күп нәрсә яраксыз хәлгә килгән. Хезмәттәшебез анда нинди үзгәрешләр булачагы турында сөйләячәк. Хәзер демонтаж үткәрелә, бу бинаны үзгәртеп кору өчен дә кирәк, чөнки проект буенча бу бинада тулай торак булыр дип фаразланган. Ләкин ул медицина учреждениесенә бирелә. Элек бу гадәти палаталар иде. Тиздән ул иң заманча җиһазлар белән реанимация бүлеге булачак. Пациентларга килгәндә алар башка палаталарга күчерелгән. Иң мөһиме, аларның дәваланулары өзелми. Bütün staционарда тәрәзәләр алыштыралар, канализация, су трубаларын бүтінесін алыштыралар, бүтін стационарданысы. Озак еллар эшләү дәверендә барысы да искергән, шуңа күрә алар белән хушлашырга вакыт җитте ди медицина хезмәткәрләре. В санузлах, в которых тоже проводится капитальный ремонт. Там будут установлены саноборудование и полный набор устройств по доступной среде, то есть это поручни, это кнопка вызова персонала, это расширение дверных проемов. Ремонт ясалганчы ишекләрнең киңлеге 60 см гына булган, шуңа күрә коляскадагы сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр санузелларга керә алмаган. Хәзер алар 30 см киңрәк булачак. Ремонт бик кыска вакыт эчендә тәмамланыр һәм июнь ахырында реанимация бүлеге ачылыр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Рөстәм Гатин һәм аның командасы Лисичанскида бутханың миллионынчы порциясын әзерләгән. Исегезгә төшерәбез, волонтерлар көн саен 5000 кешене Луганск Халык Республикасы халкына ошаталар. Бу хакта активистлар безнең төшерү төркеменә хәбәр итте. Табиб Николай Зотовка 39 яшь тулган булыр иде. Ул кытышачы юл транспорт һәлакәтендә һәлак булды. Соңгы көннәренә кадәр ул үз һөнәренә тугры була. Алгы сызыктагы сугышчан иптәшләрен коткара. Рөстәм Гатин әйтүенчә, җәмәгать туклануы өлкәсендә эшләгәндә ул ширек гасыр дәвамында да 7 айдагы кебек үк күләмдә ризык әзерләмәгән. Волонтер Лисичанскида кыр шартларында ботка әзерләү процессының ничек баруын күрсәтте.
Сегодня мы готовим гречку и пшено. Пшено уже засыпали. Вот сейчас гречка. Заранее приготовленный котел с тушенкой, посоленный. Сюда мы засыпаем гречку и сверху зальем водой. Бұтқазыр булгач волонтерлар оларны машиналарга төяп Лисичанскийның тыныч халкына илтәләр. Алар активистларга шулай ук чаллы халкына һәм администрацияга күрсәткән ярдәмнәре өчен рәхмәт белдерүдән туктамый. Һәр ай сайын автошәһәрдән тоннала продукция җибәрелә. Шуңа да Рөстәм Гатин һәм аның командасы кешеләрне ашата ала. Рөстәм Гатин һәм аның командасы Лисичанскийда тагын күпме торачагын әйтүе авыр, ләкин волонтерлар тыныч халыкны кирәк кадәр ашатачак. Активистлар шәһәр, республика һәм тулаем илнең ярдәмен тоеп эшли. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, яңалыклар. Эко-театры Тимлин спектаклен кую үзеңнән башла. Мондый проект Чаллыда президенттың мәдәни инициативалар фонды ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Премьерада безнең төшерү төркемедә булды. Тимлин кыш ясын җимерә яки чәчәкне тамыры белән йолкып алырга сәләтле гади яшүсмер. Малайны дуслары кебек үк сулыкларны пычрату, урманнарны кисү, кыргый хайваннарны үтерү кебек экология проблемалары борчымый. Нәкъ менә шушы проблемалар спектакльдә күтәрелә. Актерлар табигатька һәм гомумән экологиягә үз мөнәсәбәтләрен үзгәрүен таный. Я никогда не выкидывала мусор. Я всегда только в мусорку, если кто-то из моих друзей выкинет, например, на асфальт куда-то, я говорю, иди выкини в мусорку. До спектакля я вел себя хуже, а когда уже начал играть его, своего персонажа, я стал лучше. Я начал строить кормушки на зиму, кормить птиц. Эко-театр проектның төп идеясы нәкъ менә әйләнә-тирә мөхиткә табигать турында кайгыртуга гуманлы мөнәсәбәт. Театр аерым сәнгать жанры буларак бу идеяны җиткерергә ярдәм итә. Шуңа күрә Тимлин спектаклендә экологияның барлык проблемалары да күрсәтелә. Спектакль прояснил то, что надо беречь свою природу и думать о том, какие последствия будут после своих действий. Это просто замечательный спектакль. У меня остановилось дыхание, пока я это смотрела. Дети очень хорошо справились. Я просто могу им только похлопать. Стоит отметить, что театр поучительный, сценка поучительная, что на самом деле нужно задуматься о природе. Мне очень понравился спектакль, и я прояснила для себя, что не надо срубать столько много деревьев. Если посмотреть просто на какой-нибудь маленький участок, там везде валяется много мусора, и люди загрязняют природу. Я бы не хотела, чтобы это было. Балалар театр сәнгате мәктәбе Эко-театры Тимлин спектаклен кую проекты белән җиңүче булды һәм ул президентның мәдәни инициативалар фонды ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Бүгенге менә шулар, мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Они все приезжают на новоселье уже завтра. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Какое все классное. Ты открываешь. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Постельное белье «Авокадо» от «Ночь нежна» за 1299. Казань-Экспресс. Требуются водители-экспедиторы категории Е. Грузоперевозки по России. Зарплата от 80 тысяч рублей. Телефон 919 626 3070.